Болтнада Татарстан делегациясы эш сәфәре белән Кырымга китте. Премьер-министр урынбасары Милли шура җитәкчесе Васил Шайхразиев биредә яшәүче милләттәшләребез белән очраша. Бүген Ялта шәһәре немец фашист илбасарларыннан азат ителүнең 80 еллыгын билгеләп үтә. 2024 ел ярым утрау өчен гомумән истәлекле. Кырымның Россия составына кушылуына 10 ел. Бүген Васил Шайхразиев Кырым башлыгы Сергей Аксеновка котлавын җиткерде. Шулай ук делегация вәкилләрен Кырымның милләт дип аталган төп милли медиа холдингы эшчәнлеге белән таныштырдылар. Симферополь, ягъни Акмәчет шәһәреннән Рүзәл Шәрипов. Без Кырым ярымутрауының нәкъ үзәге Симферополь шәһәрендә. Казаннан 2000 чакрым ераклыкта урнашкан. Ул безне 26 градус җылы һава торышы белән каршы алды. 2021 елгы җан исәп нәтиҗәләре буенча хәзер биредә 28 мең татар һәм 250 меңнән артык Кырым татары яши. Монда Кырым татарлар теле дәүләт теле. Ул безнекеннән бераз аерыла, әмма төрки телләр төркеменә керә. ЮНЕСКО карары белән юкка чыгу куркынычы янаган телләр исемлегендә тора. Аны саклау максатыннан Милләт дигән телерадиокомпания эшли. Милләт каналы 2015 елда ачылган. Тапшырулар монда тәүлек әйләнәсе бара. 82% Кырым татар телендә. Бүген зур коллективның эшчәнлеге белән Васил Шайхразиевны таныштырдылар. Милләттәшләребезнең тормышы, гореф-гадәтләре, мәдәнияте һәм тарихы турында тапшырулар чыгуын сөйләделәр. Һәр иртә эфирны Мираба Соба, ягъни исәнме иртә дигән тапшыру ачып җибәрә. Цель наших утренних передач, естественно. Без үзебезнең тапшырулар белән иртә таңнан ук халкыбызга күтәренке кәеф бүләк итәбез. Кунаклар чакырабыз, сәнгатебез белән таныштырабыз. 2 сәгать дәвамында бер дулкында кайныйбыз. Яңалыклар монда көнгә 5 тапкыр эфирга чыга. Һәр репортаж милләт өчен дигән сүзләр белән тәмамлана. Единственный крымско-татарский телеканал, наш полуостров, это... Кырым күп милләтле республика. Бу биредә уза торган барлык чараларда да чагылыш таба. Димәк, томашачыга да без халыклар дуслыгына багышланган репортажлар тәкъдим итәбез. То, что мы один большой народ, который делится своими традициями. Телне бала чактан өйрәтергә кирәк диләр. Шуңа сабыйлар өчен тапшыруларга аерым игътибар бирелә. Алар аша гореф-гадәтләр белән дә таныштыралар, эфирга төрле казанышлары булган балаларны чакыралар. Ватандашларымызга җанректен телеймез ачык юлларны. 7 елдан артык Ватан тавышы дигән радио эшли. Монда туган телдә котлаулар яңгырый, җәмәгать эшлеклеләре белән әңгәмәләр яздыралар. Наши радиоэфиры транслируют их как в соцсетях, так и отдельные музыкальные программы. Радиоэфирларны социаль челтәрләрдә тыңлап була. Халык музыкасына үстенлек бирәбез. Безнең радионы республика буйлап тыңлыйлар. Элемтәләрдә нык тыңлаучылар шалтыратып тора. Республики у нас очень хорошо налажена взаимосвязь с нашими слушателями. Күптән түгел радио тапшырулар студиясын Казандагы Болгар радиосындагы кебек үк камералар белән җиһазландырганнар. Хәзер кырымлылар радио эфирны турыдан-туры эфирда тыңлый да, күзәтә дә ала. Васил Шайхразиев хезмәттәшләребезгә ТНВ холдинг эшчәнлеге турында сөйләде. Без милли үзаңны сакларга омтылышыбыз белән бер-беребезгә якын. Сегодня стоят непростые задачи, но Бүген җитди бурычлар тора. Килеп чыккан мәсьәләләрне хәл итәргә тырышабыз. Кунакларга рәхмәт җиткерәсем килә. Тәҗрибә уртаклашабыз. Бүгенге экскурсия вакытында да киңәшләр бирделәр. Ике тугандаш республиканың бер-берсенә терәк булуы сөендерә. Большая профессиональная команда. Сез үз эшегезнең осталары икәненә инандым. Шушында яшәүче халык өчен сыйфатлы материал җиткерәсез. Үз туган телеңдәге тапшыруларны тыңлый, карый алу, моның никадәр мөһимлеген аңлыйбыз. Узган ел Казанда Кырымның милләт телеканалы белән ТНВ арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланган иде. Димәк, багланышлар ныгыячак кына. Кырымнан Рүзәл Шәрипов, Лейсан Сәитова, Яңа гасыр каналы.